Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы. Мин Эльвира Хөснетдинова, сезне сәламләргә бик шатмын. Бүген безнең программада Барнаулда татар бистәсе. Бүген биредә татарлар яшиме, билгесез, кешеләр дә күренми. Бары тегеле этләр генә күрергә була. Томск шәһәрендә җанисәп ничек бара? Для меня каждая национальность имеет свою ценность. ТНВда бер хәл. Алар шәм татар кешесе булып яклыйлар безне, үзләрен яклыйлар. Казакстанда татарларның көзге җыелышы. Күңелләрегез буш булса, рәхәтләнеп утырыгыз. Әгәр сезгә ошаса, рецептны бирәбез. Көрәшчеләр сәхифәсендә Рамил Хисмәтуллин. Минем уйлавымча, безнең көрәштә күпчелек хәйләкәр булырга кирәк. Алтай татарлары турында сөйләвебезне дәвам итәбез. Барнаул шәһәренә татарлар күпләп узган гасырның 20-30 елларында килеп урнаша. Төп сәбәп ачлык. Башка шәһәрләрдәге кебек үк татарлар күмәкләшеп яшәргә омтыла. Үз бистәләрен уештыра, мәчет, мәктәп ача. Бүген алар ничек сакланган? Айзат Шаймарданов Барнаулда татар бистәсен эзләде. Татар урамы. Барнаул шәһәренең үзәгеннән ерак урнашмаган шушы урам, тарихи атама һәм бу татар бистәсе була. Бүген биредә татарлар яшиме, билгесез, кешеләр дә күренми. Бары тегеле этләр генә күрергә була. Һәм татар урамы янәшәсендә үк татар тыкрыгы да китә. Әлеге татар бистәсе башка Россиянең шәһәрләреннән аермалы бик соң оеша. Бары узган гасырның 20нче елларында ачлык вакытында бирегә милләттәшләребез килеп урнаша. Идел буеннан һәм тарихи чыганаклар буенча шушы урамда гына да 300ләп татар көн күргән. Идел буенда хөкем сөргән ачлыктан качып килгән татарлар күченгәч тә Алтайда рәхәт күрми. Булган барлык акчалары юлда сарыф ителә. Шуңа да монда тормышны яңадан башларга туры килә. Бу Нурия ханым, паспорты буенча Наталья. Барнаулда туып үскән ата-бабалары Мордовиядан күпләп күчеп утыра. Барнаулда татарлар безнең бер авылдан килгәннәр. Тарбеевский район Сургуттан. Качан булды Поволжьеда ачлык, аларны барысы да киттеләр. Кем Алтай Сибирга, кем китте Донецка. Минем әбием барды Донецка, күрде анда Крым, шахталар ул әте юк. Бу баламларга, хәзер сөйләпсе, экология ярамый. Киләбез бер Алтайга. Алар килделәр Алтайга. Барысы да үз хозяйстволары идаларда. Баба бик яхшы тордылар, алар алашалар тоттылар, койлар үзүләрендә, Сахановскийда. Аннан соң инде мин эшкә киттем. Ничек кенә авыр булмасын, Барнаулда татарлар шундук үз тормышларын кура башлый. Татарлар төпләнеп утыргач та Барнаулда 2 мәчет сала, соңрак 2 мәктәп булдыра. Дөрес 90нчы еллардан соң татарлар милләттәшләребез аларны кире үзләренә кайтарырга тели, ләкин сакланып калган биналарны да дәүләт төрле сылтаулар белән бирергә теләми һәм нәтиҗәдә бирми дә. Хәзер без тарихи урында басып торабыз. Карл Маркс урамының 41нче йорты. 30нчы елда биредә Абдулла Тукай исемендәге татар мәктәбе эшләгән. Анда 224 татар баласы үз телендә, татар телендә белем алган. Һәм Билем бирү бары 41нче елда сугыш башлангач гына туктала. Абдулла Тукай исемен йөрткән 23нче мәктәптән тыш 16нчы татар мәктәбе дә эшли. 1936 елда анда 4 сыйныф булган, 127 укучы белем алган. Бүген Барнаулда татар мәктәбе түгел, татар телен укыткан җирне дә таба алмассың. Гәрчә мәгариф законы нигезендә татар баласы үз телендә белем ала, ләкин бу эшне оештырырга монда татар теле укытучысы да юк. Татарларның Алтай краена күпләп күчеше 1940 еллардан соң була. Аларны совет хакимияте үзләштерелмәгән җирләргә күчерер өчен юллама белән җибәрә. Флида Арсланова
40 елда 3 яшендә әти-әнисе белән Барнаулга күченә. Ой, монда татарлар бик күбе. Бик күбе. Шул анасын бер җиллап торгач, сугыш башланды. Сугыша монда тордык инде, сугыш беткәч, күп татарлар кире киттеләр. Дөрес, татарлар Алтай краенда моңа кадәр дә яшәгән. Мәсәлән, Белинка дип аталган татар авылы 19 гасыр уртасында оешкан. Инде бүген татар бистәсе сүздә генә кала. Татарга бәйле тарихи биналар күптән татарлар кулында түгел. Мәчет бинасы да, мәктәбе дә. Аны күрсәтә алучы да биредә табылмады. Хәзер анда кешеләр яши диләр. 90-нчы еллар башында бинаны татарлар кайтарырга тырышып карый. Ләкин нәтиҗәсез. Ну, обещали, конечно, отказывать, не отказывали, что вот, потом сказали, покажите документы, докажите, мы же продали, они же приватизировали, уже вот вы... Ну, такие моменты, конечно, были, но, тем не менее, мы сами справились. Шунлыктан татарлар мәчеттән тарихи бинада сала алмый калалар. Бу хакта узган тапшыруда сөйләгән идек. Биналар юкка чыгу белән беррәттән Барнаулда татарның тарихын язу, өйрәнү дә җитәрлек түгел диләр. Айза Шаймарданов, Татарлар, Алтай крае. Жан исәпләүне социологлар җәмгыятьнең төгәл бер вакытта ясалган фотосурәте дип атый. Рушания Гаваз кызы Кәримова бу акцияда һәр вакыт катнашкан. Быелгысы да искәрмә түгел. Бүген ул лаеклы ялда. Табиб буларак Рушания ханым бүгенге вазгыятьне аңлый. Шуңа күрә күп функциональ үзәктә яңа мөмкинлекләрдән файдаланырга булган. Тумышы белән Рушания ханым Кемерово өлкәсендә урнашкан Шахтёрлар шәһәре Осинникидан. Томскида медицина институтын кызыл диплом белән тамамлый. 80нчы елларда илебездә үзгәртеп корулар башлану белән хастаханәләрдә авыруларны дәваларга дарулар булмаганда, ничек ярдәм итәргә белмичә, аларның рухын күтәрергә асуллар эзләп, психологияны тирәнтен өйрәнә башлый ул. Психология фәннәре кандидаты. Прокуратурада эшли башлагач, юридик белемдә ала ул. Они белә, ул минем белә татарча сөйли. Анарга 90 була, Алла бирсә. Акылы ачып, намаз да укый. Әтием минем шахтер, Татарстандан килгән иде. Әтием китте дә, ул мулла булды Осинникида. Жан исәпләү чорында халык санын алу барышында һәрберебезнең нәсел хәтер сәхифәләрендә калган шатлык куанычлар, кайгы хәсрәтләр искә төшә. Безне бала чакта әти белән әнием ел сайын Татарстанга кунакка алып баралар иде, ди Рушания ханым. Тут дуб, пруд, дом, там моя родина. Я это чувствую. Рожь, васильки, орешник. Ведь там совсем другой лес. Другие деревья, другая энергетика. Я вообще люблю свою страну и всех, и служу этому в своей стране. Для меня каждая национальность имеет свою ценность. Для меня важно, чтобы человек был порядочный, честен и трудолюбив. Томскидан Елена Сафиуллина, Татарлар. Biz Tatar ikinci orunda bulganбыз. İkinci orunda kalsak idi. Tatar bulup yaşarga тиеш. Tatar пилоту гражданской авиации, герою Российской Федерации. Сез татарлар тапшыруы карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. ТНВда бер хәл. Алар шәм татар кешесе булып яклыйлар безне, үзләрен яклыйлар. Казакстанда татарларның көзге җыелышы. Күңелләрегез буш булса, рәхәтләнеп утырыгыз. Әгәр сезгә ошаса, рецептны бирәбез. Көрәшчеләр сәхифәсендә Рамил Хисмәтуллин. Минем уйлавымча, безнең көрәштә күпчелек хәйләкәр булырга кирәк. Аның төп максаты тамашачыны милли һәм мәдәни традициялар аша татар телен өйрәнүгә этәрү. 25 октябрьдан ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета каналларында бер хәл дип исемләнгән татарча сериал күрсәтелә башлады. Сериалны Яңа гасыр телерадио компаниясе заказы буенча Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе төшерде. Без яңа компания бит, предлагана оештырылдык. Шуңа күрә без елына бер
сериал төшермәкче булабыз. 30 серия буламы, 40 серия буламы билгеле түгел әле. Ну, бер сериал төшерсәк, 2 полнометражный кино төшерсәк, бик шат булырбыз шуңа. Инде ТНВ каналында күрсәтелүче бер хәлгә күчик. Сюжет нигезендә ире татар, хатыны рус милләтеннән булган зур гаилә язмышы. Алар көндәлек мәсьәләләрне бергәләп шишә. Тел, мәдәният, гореф-гадәтләр, дин мәсьәләләре алга планга чыга. Анда сюжет бурла да бурла. Тегеләй итә, булай итә. Теге гаилә генә түгел монда. Монда ачып карарга кирәк. Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгында мәгълүмати конференция узды. Анда журналистлар үзләрен һәм халыкны кызыксындырган сорауларны сериалда катнашкан артистларга һәм фильмны әзерләүчеләргә бирә алды. Ни өчен сериалның исеме бер хәл? Гаилә нинди генә гаилә булса да, татар гаиләсеме ул, рус гаиләсеме ул, катнаш гаиләме ул, анда бер хәл чыкмый калмый. Өйдә савыт-саба шалтырамый тормый дигән сүзне бөтен кеше ишетеп белә торгандыр инде. Менә шул килеп чыккан бер хәлне ничек итеп шишелеше, анысы инде гаиләнең үзеннән тора. Һәм бу гаиләдә булган, тәрбияләнгән, иң мөһиме, әгәр дә тәрбияләнгән булса, шул кыйммәтләрдән тора. Катнашачак актерлар алдан, ягъни сценарий язганчы билгеле булган. Артистлар кастинг аша сайланып алынган. Анда Радикның гаиләсе дә бар, Алмазның гаиләсе дә бар, Гамилә беләр дә бар. Бөтенебез дә шунда инде. Без өлеше белән бара. Аның шикелле әйберләр кергәч, тере тарихлар кергәч, тере кешеләр белән эшләгәч, аның юморлы өлешләре дә бар. Ахырга таба дубльләрдә гөл көләргә тотына идек. Менә тукталып булмый, һаман көлә идек. Ул күрәсең инде теге 40нчы серияларны, соңгы серияларны төшергәнгә күрә, безнең инде теге нервлар чыдамыймы соң ничектер менә һаман көлә. Бер яктан ул шундый күңелле күренеш име, безнең төшерә торган площадкада әйбәт ие, мөхит әйбәт ие, атмосферасы матур ие. Без шундый күңелле төшердек аны. Инде сериалны әзерләүчеләргә тамашачыларның төрле фикерләре килеп ирешә башлады. Аларны иң бер чыганы Нигә 26 минут? Ну, ул ТНВ сетканың форматы инде. Ул мәгъдә бик авыр бирелде, потому что 26 минутка килергә, нәрсәдер кисәргә, сокращить итәргә туры килде. Шатланып, күңелегезне тынычландырып, ял итеп, безнең сериалны карагыз. Ләйсән Асадырдинова, Татарлар, Казан. Төрки халыкларының күп бәйрәмнәре ел фасылына бәйле. Мисал өчен чәчү эшләре тәмамлануга Сабан туй. Язгы көн белән төн тигезләшкән көнне Нәүрүз, ә көзен уңыш җыюның тәмамлануын аңлата торган Сөмбелә билгеләп үтелә. Сөмбелә бәйрәмен Казакъстанның Шымкент шәһәрендә яшәүче ватандашларыбыз ничек оештырган? Әдилә Төхбәтова белеп кайтты. Матур көзге көндә кояшлы Шымкент шәһәренең татарлары мул уңышка куаныр өчен кабат бергә җыелды. Мына безнең бу кукуруз. Кукурузны инде аны бездә Татарстанда тавыкларга ашаталар, хайваннарга ашаталар. Без хайваннарга бирмибез, үзебез пешереп ашыйбыз. Тыз салабыз, бик тәмле була. Шымкентта көз һәрвакыт шундый кояшлы һәм җылы. Шуңа күрә ватандашларыбыз уңыш чәчәргә һәм җыярга ел арасында 2 тапкыр өлгерәләр. Бездә инде бик матур була, көз җылы бездә. Безгә кайсын тызлап куябыз, кайсын җыеп куябыз. Салкын булмагачтан без бик курыкмыйбыз. Һәр вакытта свежий кие ашыйбыз. Бүгенге очрашуны оештыручы билгеләп үткәнчә, мондый чаралар яхшы кайф һәм аралашу өчен генә түгел, ә халкыбызның традицияларын саклау өчен дә бик мөһим. Главная ценность нашего татаро-башкирского этнокультурного объединения города Шымкент – это люди. Важно передавать традиции нашего народа, обычаи детям, подрастающему поколению, чтобы они все это видели и впитывали в себя, и не забывали свой язык. Татар халкы борын-борыннан бик кунакчыл һәм аның табын әзерләүдә бай традициялары бар. Ул һәрбер бәйрәмне, һәрбер вакыйганы зур тантана белән үткәреп килә. Бәйрәм табынына балмай, чәкчәк, кош теле, гөбедия куелмый калмый. Бүген дә кунакларны зур бәлеш белән сыйладылар. Безнең татарларда стәлнең уртасында куела зур бәлеш. Иске вакыттан кайсы кымбагы булса да барбы шуны уртага куялар. Иң идәге зур кешесе кисеп, һәммәсенә бирә. Күңелләрегез буш булса, рәхәтләнеп утырыгыз. Әгәр сезгә ошаса, рецептын бирәбез. Шымкент шәһәрендәге татар-башкорт берләшмәсе инде берничә дистә ел эшли, әмма бирегә күптән түгел генә килгән кешеләр дә бар. Монда алар яңа гаилә һәм ярдәм таптылар. Здесь все поддерживают друг друга и в грустную минуту, и в веселую, и помогут, и подскажут.
Очень хочется, чтобы молодежь, именно подростковое поколение, подростки этого времени, перенимали эти традиции. Мы обучались на русском языке, среди татар редко бывали, много-много упустили. А со временем, уже с годами очень сильно тянет уже к своей нации, к своим обычаям. Халык бәйрәмнәре һәр кешенең йөрәк түрендә саклана. Чөнки җыр, бию, яңа көйләр башкару шушы көннәрдә була. Алар аны кайда гына булса да үз авылына, төбәгенә тартып тора. Без менә хатын кызлар белән җыйналып, бәйрәмнәрдә, булай менә мероприятияләр булганда җыйналышып, татар борынгы иске җырларны җырлайбыз, яратабыз. Шуның өчен телебезне онытмыйбыз. Кем сөйләшә ялмый татарча, но зато җырларны беләләр. Халык бәйрәмнәре шул халыкны милләт итеп берләштерә торган чараларның берсе. Шунысы сөендерә. Соңгы елларда халкыбызның гореф-гадәтләренә, йолаларына һәм бәйрәмнәренә игътибар арта бара. Адилә Тухбәтова, Татарлар, Шымкент шәһәре, Казахстан. Аның көрәшче булуына тренеры зур этәргеш ясый. Көрәш мәйданына 13 яшында килеп керә ул. Сүзебез Рамил Хисмәтуллин турында. Бүген ул көрәшчеләр сәхифәсе герое. Тормышта шулай бит. Ниндидер бер күренеш яисә берәр кеше барлык планнарны үзгәртә дә куя. Рамил Хисмәтуллин белән дә шулай була. Көрәш дөньясына кереп китүенә Актаныш районына Илфир Әнүәров исемле көчле тренерның кайтуы сәбәпче. Аңынчы беренче санлы мәктәпнең спорт залына йөри идек. Көрәшер өчен түгел, келәмдә сугышырга ошый иде ди Рамил көлеп. Беренче тренерым Анваров Илфир Ильфатович. Аның арасында безнең Расих абый да, Ленис абзый да Актаныштан көрәшкә кертеп җибәрүчеләр арасында күп кеше булды, но зур рольне уйнады Анваров Илфир Ильфатович. Мәктәпне бетереп Шаллы институтына укырга кергәннән соң инде Файзул Ракипнович кул астына килеп эләгеп, шул безнең өйдә менә спорт комплекста Витязя шуннан башланды безнең бөтен шөгыльләнүләр. Ширләүләр көрәш белән. Илфир Әнвәров та шөгыльләнә башлаганда 13 яшь була Рамилгә. Һәм беренче җиңүе дә озак көттерми. 2001 елда Орчада Сабантуй газетасы призына уза торган ярышта ул беренче урынга лаек була. Бу минем өчен бик зур җиңү һәм киләчәк уңышларымның башлангычы иде ди Рамил Хисмәтуллин. Инде экранга күз салыйк, яулаган үрләре белән танышыйк. Рамил Фердинат улы Хисмәтуллин 1986 елның 31 июлендә Актанышта туган. 60-75 килограмм авырлык үлчәүләрендә бил алыша. Милли көрәш буенча бер тапкыр Татарстан чемпионы, 3 тапкыр Россия чемпионы. Муса Җәлил исемендәге турнирның 3 тапкыр җиңүчесе, 5 тапкыр призеры. Данил Галиев исемендәге бәйгенең 1 тапкыр җиңүчесе, Авыл хуҗалыгы министрлыгы турнирының 2 мәртәбә призеры. Батырлар бәйгесенең 1 тапкыр җиңүчесе. Үз авырлыгында 2 тапкыр Чаллы шәһәре Сабантуй һәм Мамадыш районының Җири авылында уза торган Питрау бәйрәме батыры. Татарча көрәш буенча спорт остасы. Һәрбер җиңү зур тырышлык нәтиҗәсе. Көрәштә талант белән генә булмый, даими хәрәкәттә булырга кирәк. Шөгыльләнү һәм ихтыяр көче булу мөһим ди Рамил. Это очень простая диета, милая, но нужна сила воли. И все? Но это у меня есть. Көндәшләре дә затланың 60-75 килограмм авырлык үлчәвендә Нәфис Миннебаев, Рузил Ганиев, Айдар Нәҗмиев, Рамил Шәфиков, Артур Сафин, Илдар Гыйниятуллин натай. Ә менә Актаныштан Руслан Нургалиевка ул аерым туктала. Төн йокыларын качырган көндәш ул ди аның хакында Рамил Хисмәтуллин. Героебызның башкалардан өстенлегенә килсәк, минем уйлавымча, безнең көрәштә күпчелек хәйләкәр булырга кирәк.
хәйләкәр көрәшмәсәң инде синең характер барга тиеш. Шул характер аркасында өстенлек булып чыгып, җиңүче булып чыкканмындыр. Азакка хәтта көрәшеп, анда соңгы 5 секунд, 10 секунд, 1 секундта көрәштә күп әйбер уйный. Келәмдә җиңүләр белән бергә җиңелүләр дә бар. Иң үкенечлесе дип Казанда узган универсиадага сайлап алу турында утып барган җиреннән Нәфис Миннебаевка җиңелүен әйтә. Көрәшеп уткан иң зур һәм кызыклы бүләге турында үзе сөйләсен әле. Без инде мастер спорты алырга дип, республиканың мастер спортчысы булырга дип, Мусаҗәл белән Казан беренче, Татарстан беренчелеген утырга дип шөгыльләндек. Зур бүләккә керешмәдек андый. Кызыклы бүләк булды. Ол хуҗалык ярышы призына керешкәндә мин травма алдым, челюстен сындырдым. Фаттахов Динар белән Кукмара егете белән больницага бардылар, миңа эшләделәр операция, кире кайтып көрәшне карап бетерәсе килә. Фаттахов Динар ничек көрәшер микән Нәфис Миннебаев белән. Шунда трибунада утырганда миңа Марат Готичның призына зур телевизор бирделәр. Шул кызыклы булды теге. Ну, сөйнечле дә, кызыклы да, теге бары калдырмаганнар. Шундый момент булды. 2018 елдан соң көрәш карьерасын туктата, призлы урыннарда гына кала башладым. Минем келәмнән һәр вакыт җиңүче булып чыгасым килә иде. Характерым җиңелә белмиде. Көндәшләрне җиңәр өчен көнгә 2шәр тапкыр шөгыльләнү кирәк. Өстәвенә безнең авырлыкка яшьләр күп килә. Алар күпкә көчлерәк, яшьлекләре белән дә алдыралар ди. Көрәшмәсә дә көрәшсез тора алмый. Спорт залына йөри, бер генә ярышны да калдырмый. Шаллы көрәш федерациясенең эшендә актив катнаша. Киләчәктә келәмдә Айрат Гыйлаев, Айдар Нәҗметдинов кебек чын пәһлеваннар күрәсе килә ди ул. Бирсен Ходай. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең белән һәр даим элемтәдә сезнең теләк тәкъдимнәрегезне истә тотып эшлибез. Тапшыруыбызның тамашачысы Бәйрәмхан Сафин безгә үзе язган шигъри юлларын җибәрде. Туган тел Аллаһтан бирелгән улы бүләк. Аны белергә, сакларга кирәк. Шул вакытта югалмас туган телең, яшәр халкың, илең ди ул. Татар җанлы халкыбыз булганда милләт мәңге яшәр. Исән сау булыгыз.